TMTV. Барчагызны да кайнар сәламлим. Татмуз ТВ телеканалында Шоу-без тапшыруы. Һәм бүген яңалыклар белән сезне мин, Рената Тей таныштырачакмын. Бездән аерылмагыз. Башлыйбыз. Татарстанның халык артисты Салават Фәтхетдинов Башкортстанның халык артисты исеменә лаек булды. Узган атнада әлеге мактаулы исемне аңа Уфа каласында тапшыралар. Айдар Галимов үзенең Instagram аккаунтында Салават Зәки улын җырчыны дәрәҗәле исеме белән котлап язды. Югары исемең белән котлыйм, абый. Күптән кирәк иде. Син Башкортстанны да данлаучы, аның лаеклы улы. Шушы исемнәрне акларлык киләчәктә дә көч-гайрәтең булып, халкыбызга әле озак еллар хезмәт итәргә насыйп булсын, дип язды ул. Без дә Салават Фәтхетдиновны котлап, алдагы иҗат юлында уңышлар телибез. Алсу Азат Фазлыевлар гаиләсендә шатлыклы хәбәр. Алсу Фазлыеваны Мерседес машинасы белән бүләкләгәннәр. Белгәнегезчә, Алсу бер танылган компаниядә бизнес белән шөгыльләнә. Әлеге бүләкне аңа тырышлыгы һәм нәтиҗәле эш күрсәтүе өчен тапшыралар. Билгеле сәбәпләр аркасында Фазлыевлар гаиләсе машиналарын саткан иде. Хәзер исә әлеге машина руле артында гаилә башлыгы Азат. Фазлыевлар гаиләсенә ак юллар, исән-сау йөрүләрен теләп калабыз. Берничә ел татар эстрадасында танылып, шәп җырлары белән тамашачыны сөендергән Индива хәзер Мәскәүдә, ГИТИСта укып йөри. Ләкин моңа карамастан, Индива иҗатын онытып бетерми. Узган атнада җырчы татар телендә җыр чыгарды. Кем белә бит, бәлки бик тиздән Индива янәдән Казанга кайтып, татар концертларында катнаша башлар. Монысын вакыт күрсәтер. Ә без исә аның яңа җырларын көтеп калабыз. ТМТВ премиясенең иң назлы дуэт номинациясендә җиңү яулаган Лия Шамсина һәм Хәбиб Шарипов Яратмыйсың җырына клип төшергән. Әлеге клипны инде Татмуз ТВ телеканалы эфирында күреп тә өлгергәнсездер. Лия безгә клип съемкалары турында да сөйләп узды. Бер сценарий буенча төшерәбез дип килдек. Ләкин клипны берничә сәгать эчендә импровизация рәвешендә төшереп кайттык, диде җырчы. Шулай ук Лия клипның төп геройларының берсе елан белән дуслашуын да җиткерде. Аның исеме Рыжик. Минем аны хәтта үземә аласым килгән иде. Ләкин шәһәрдән шәһәргә күчеп йөрү сәбәпле, ул безнең белән яши алмас дип уйладык, диде яшь башкаручы. Ә җырчыларның клиплары дөрестән дә матур, үзенчәлекле килеп чыккан. Иҗади тандемга алга таба да уңышлар теләп калабыз. Шоу-біз тапшыруның бу өлешендә сезне яңа клиплар белән таныштырам. Бу чыгарылыш та искәрмә түгел. Хәзер Башкортстанда яшәп, иҗат итүче Гүзәл Әхмәтова һәм Илшат Яппаровның яңа клибыннан өзек карап китәрбез. Алар Йөрәк җыры белән ТМТВ премиясенә дә лаек булды. Җиңүләре белән котлыйбыз һәм алга таба да аларга уңышлар телибез. Типсен әле дөп-дөп йөрәк, йөрәккә сөю кирәк. Өзелеп, өзелеп сөям дип, әйт әле ирекәм тизрәк. Җырчыларның ярты гомере гастрольләрдә йөреп, юлда үтә. Әлеге сүзләргә дәлил, хәзер күрсәтеләчәк репортажда. Байбулат танылган җырчылар Ризат һәм Зинира Рамазановлар дуэты белән Биектауда узган гастрольләренә барып кайтты. Концерт ничек үткәнен, гомумән, алар гастрольләрдә ничек яшәвен хәзер күрербез. Әссәламегаләйкүм, дуслар, иптәшләр! Тәрәз артында яз, ә димәк инде озакламый концертлар сезоны тәмамланачак. Ләкин әлеге күңелсез хәбәрне читкә алып ташлап, шоу-біз командасы артистларның бер көнлек гастроль тормышына чумарга булды. Ә татар эстрадасында гаилә дуэтлары көннән-көн арта бара. Менә шуларның иң матурларының берсе Ризат һәм Зинира Рамазановлар. Популяр җырчыларның иҗади сәфәрләре ничек уза? Бергәләп ачыклыйк. Ризат, Зинира, инде бу тапшыруда бирелә торган иң традицион сорау, ничек кәефләрегез, ничек эшләр бара гомумән? Аллага шөкер, кәефләр күтәренке. Эшкә әзер, сорауларыңны бир, рәхәтләнеп җавап бирәбез. Бер күңел ачыйк әле. Ә менә э, гастрольләргә килгәндә, ничегрәк гастрольләр? Кайсы якларда булдыгыз? Э, үзегез өчен быел теге яңа шәһәрләр ачканыгыз булдымы? Менә нәкъ тә быелгы гастрольләрдә. Быелгы гастрольдә Байбулат әллә кая барган юк әле Татарстан. Инде бөтенебез үзебезнең районнарыбыз дип әйтик инде, авылларыбыз, районнарыбыз. Шуңа Көз күрә аенда көз аенда башлана ала бирсә Себердә. безнең Себерләрнең яңа шәһәрләре, Башкортстанның яңа шәһәрләре. Шуңа күрә көзгә көтелә ала бирсә. Ә тамашачы ничек кабул итә? Аллага шөкер. Аллага шөкер. Монда хәтта сүзсез калдылар безне. Ә менә бу концерт программасын сезнең кем язды, кем куйды, теге режиссерлары бармы или үзегезме? Бөтенебез инде. әйе. Төркем белән бергә уйлашып, Айдар абый Тимербаев бит инде безнең продюсерыбыз дип әйтик инде. Әйе. Ризат, мин, Илдар белән күрешеп менә шунда уртак уйлыйбыз, э, нәрсәләр сөйлибез, безнең инде ниндидер уйлап чыгарган әйбер түгел, тормышта нинди хәлләр булган, бер ел эчендә нинди кызганыч, нинди кызык хәлләр булган, тамашачылар белән бер аралашып, сөйләшеп, үзебезчә шул бер аралашып утыру. Ә менә төркем дип әйтеп җибәрдегез, әйме? Төркемегезне сез ничек туплыйсыз? Теге э, кастинг ашамы, ничек менә бу биюче кызларны, биюче егетләрне, э, баянчыларны? Төркемгә килгәндә без инде үзебезнең төркемебез белән әлбәттә горурланабыз. Менә э, мин инде күп интервью әйткәнем бар, Айдар абый җырны язып безгә инде тапшырса, Э, калганы инде шушы концертны карарга килгән тамашачы әлбәттә синең төркемеңне, җегетләрең, кызларыңны, программаңны карап э, утыра бит инде. Баштан аяк тикшерәләр әйе. Кастинглар андый зур кастинглар үткәргән юк. Без инде кая сәхнәдә күрәбез, кешенең рекомендация дигән нәрсә була, менә шундый җегет бар дип э, үзебезгә ул инде теге концертта сәхнәдә бер төрле, еще холык тагын бергә булырга туры килергә тиеш. Әйе, чөнки 18 көнгә чыгып китәсең, 18 көн буе ул бит инде гел бер йөз дигәндәй, холыклар туры килергә тиеш. Сәхнәдән тыш ул инде ул кешелекле дә булырга тиеш, аның белән рәхәт булырга тиеш. Бөтенесе сыйфатлы, үз эшләренең чын специалисты дип әйтик инде, без алар белән бик каты горурланабыз. Озын-озак бергә эшләргә язсын. Ә менә шулай ук сезнең бер елны э, бер гитарист егетегез булды, әйме? Теге берничә концертларда гына барды ул. Аның аның турында бер ике сүз әйтмисезме? Аның исеме Байбулат, без инде үзебезнең Әйе, Байбулат синең белән бергә башлаган идек, без инде сиңа рәхмәтле дөрестән дә. Менә син инде гитарист кына булып калмадың, хәзер алып баручы бүгенге көндә, шуңа күрә Менә зур рольләргә әвереләсең, молодец. Мин дә хәтта әйтә алам, әйе, туган җанлы төркем, шулай бит сездә теге. Э, мин хәтта әллә ни еракларга бармасам да, әле шулай да сиздем теге, шул хәл якынайдым, китәсе килмәде хәтта. Рәхмәт инде җылы сүзләреңә. Бер килә әле әйдә, кар. Ә Ризат Зинира, менә күптән түгел генә э, Менделеевская концертка барганда сез соңа калдыгыз бугай, бара алмадыгыз бугай, менә э, шуның турында сөйләп китегез әле. Әйе, бик көчле буран булды ул көнне. Инде авария чыгып, юлда, трассада э, бөтен фуралар тора иде. Бер 2-3 сәгать торганбыздыр, әйме, Ризат? Барып җитә алмадык. Әйе, ну, без инде гафу үтендек тамашачыларыбыздан. Чөнки юлда булгач төрле хәл була. Бездә теге э, анда теге погодный условия шулай икәнен белеп 12-дә чыгып киттек инде без. Ләкин барыбер өлгерә алмадык. Тамашачыларыбыз Менделеевский безне гафу иткәндер, алла бирсә, тиздән киләбез сезгә. Аларга кайчан киләсез? Аларга алла бирсә, апрельдә. Ә, яхшы. Ә менә мондый э, очраклар еш буламы? Сирәк безнең белән беренче тапкыр булды менә. Беренче тапкыр. Теге дөнья булгач төрле хәл булады инде. Бүтәнчә мондый хәл кабатланмасын инде. Ләкин без теге иртәрәк чыгарга тырышабыз һәр вакытта. Ә гомумән менә э, концертларда, гастрольләрдә ниндирәк кызыклы хәлләр була сезнең менә? Кызыклы вакытлар күп инде ул. Нәрсәләр булды микән? Тормышта да, гастрольдә дә кызыклы хәлләр күп ул теге. Хәзер генә шот итеп кенә искә төшми теге. Нәрсәләр уйлап табып ялганлау булмасын инде. Менә бер концертны безнең белән карап кара әле, үзеннән үзе кешенең кадрга эләгер кызыклы хәлләр. Мин килеп керүгә үк монда кызык булды име, теге э, баянчыларыгыздан бераз гына теге көлергә яратып. Көлү дә түгел инде ул теге яратып көлү име. Э, менә шуңа күрә сизелә монда шундый теге э, шаянлык сизелә. Барысы да шундый Җиңел җегетләр инде алар, шаярышып, көлешеп, уйна, уйнашып йөриләр концертка кадәр. Ә менә сезнең э, быел өченче сезон бит инде, димме? Өченче сезон. Э, беренче сезонны хәтерлисеңме? Иң беренче концерт менә, э, иң беренче гастроль кайда булды ул? Ничегрәк булды ул? Беренче гастроль Бакирова шифаханәсендә булды безнең. Ноябрьнең 23 көне, 23 дип әйтик инде, бик каты борчылдык, ләкин тамашачы шул кадәр җылы кабул итте безне. Шуннан әкрен генә без инде курыкмыйча кара була бит, эшләп була икән бит дип авылларга чыгып авылларга чыгып киттек инде. Шунда районнар менә Аллага шөкер инде хәзер елына 187 концерт куябыз без. Э, шуңа күрә концерт графигы дип әйтик инде турыбыз зур. Инде исән сау булып эшләргә язсын. Әле менә сер итеп кенә әйтергә кирәк, әмма сез бит быел TMTV э, премиясе тапшыру тантанасында да нәкъ тә әлеге тематикага калган номинациядә э, гастрольләр рекордсменнары бит. Бу премия алдыннан дулкынланасызмы гомумән? Әлбәттә инде, әлбәттә, борчылабыз, уйлыйбыз, җырны инде теге кабатлыйбыз дигәндәй биючеләр төркем белән э, нәрсә киябез, әлбәттә инде костюмнар матур булырга тиеш, анда бит әле кызыл келәмнән дә үтәсең, аннары вручениега бер киемнән чыгарга кирәк сәхнәгә тагын. Уйлыйсың инде, каушата барыбер. Шулай да сезгә уңышлар телибез һәм инде менә кечкенә генә реклама 23 март көнне Пирамида мәдәни күңел ачу үзәгендә әлеге э, гаилә дуэты көтә сезне. Көтеп калабыз. Менә бит инде э, сезнең үзегезнең төркемегез бар, име? Менә шушы төркемне сез үзегезчә теге җыр театры дип атай аласызмы? Ризат Зинира җыр театры дип. Алай театрлап кушасы килми. Театр булгач, аның гардеробы кирәк, аның бутафор цехы кирәк дигәндәй. Э, безнең төркем дибез инде, теге җиңелрәк, гадирәк. Э, алай теге театр исемнәре бирәсе килми. Э, шуңа күрә теге Ризат Зинира төркеме үзе. Бу әлегә шулаймы? Бәлки алга таба теге булыр микән? Белмим, кирәк кирәк микән соң инде. Белмим инде. Аңа карап кына безнең гадичә генә калсын әле. Иң мөһиме алар исән-сау булсыннар, бергә эшләргә язсын. Аңа карап кына театр дигән исемнән генә сыйфат әллә нәрсә үзгәрмәс дип уйлыйм. Иң мөһиме теге тамаша сыйфат югалмасын. Ә менә э, быелгы гастроль турыгыз, теге концертлар тәм кайчан тәмамлана сезнең? Э, актык концертны хәтерлисезме, кайчан булачак ул? Концерт Алла бирсә, бу Шәледә булачак, Питрәч районында 30 апрель. Аннары инде 3 ай, 4 ай ял итәбез. Сентябрьдә аннары башлыйбыз инде Башкортстанны. Башкортстан, Себер Башкортстан көт безне, киләбез сезгә, зарыгып яңа программа белән. Алла бирсә. Ә шулай бит әле менә теге э, ял итү дигәннән дә бер-бер аңа ял түгелдер инде ул, чөнки беләбез сез ремонт башладыгыз, шулай бит теге сәхнәдә икәү-икәү дип җырлап йөрисез. Үзең әйтмешли, Ризат, э, ремонтта да икәү-икәү. Э, нәрсә маташтырасыз ремонтта? Әллә нәрсә майтармыйбыз инде. Әйе, безнең э, теге пристрой шикелле нәрсә дип әйтик инде, шуны сүтеп, бер бүлмәледән ике бүлмәле ясыйбыз. Расширяться итәбез. Зурайтабыз. Хәзер инде теге бераз гына шәхси тема, темага кереп китсәк, бер-берегезне көнләшәсезме сез? Көнләшәсезме дип, ул көнләшү хисе булырга тиеш инде ул Байбулат. Чөнки бит инде аннары ул совсем теге внимание да обращать итмәсә, кара, ул сине ярата, ничек син аңа вообще кирәк микән дигән уйлар да килергә мөмкин инде. Ләкин ул в меру булырга тиеш инде. Без бергә эшлибез, безнең эшебез шул дигәндәй, э, теге андый нәрсәдер уйланган юк инде. Безнең даже телефоннарда да менә пароль дә юк, кемдер теге телефоннан нәрсәдер эзли, мин кызлар белән сөйләшәм бит инде, телефонны тикшерәм, тегеләй итәм, болай итәм дип, андый нәрсә юк. Главный Ышаныч булырга тиеш бер-береңә. Но мин барыбер душтан чыкканда уже телефон әзерләнгән була. Ярар инде. Ә талашкан чакларыгыз буламы сезнең? Тагын инде торырсың талашмый гына бездә кеше бит инде. Әле без бит көн-төн бергә бит инде. Болай инде ул. Теге талашыбыз дип сөйләнеп торасы килми, бездә гади кешеләр. Юк дип, әйе. Безнең озакка бармый ул, 3 минуттан да артык бармый. Минем ашыйсы килә башлый. Әйе, безне Ризат шаяртып алып китә инде ул. Теге кайсы бер пар бар бит инде менә минем дус малай бар. Мин ди бер бер шаратны сөйләшмичә йөрим ди. Күкәй тәбәсе генә пешереп ашап, киемнәремне үзем җуып ди. Без алай булдырамыз. Син күкәй тәбәсе пешерә белмисең, шуңа күрә мин дус ашам инде. Менә э, шундый сүз ишеттем әле мин теге. Бу сүз дөрестән дә шулай булырга тиеш. Э, сез студент чакта, укыган вакытта э, Зинира Ризатны бөтенләй якын китерми дип әйтәләр менә. Әйтәләр миңа шулай дип. Зинира бу дөресме? Ни өчен шулай? Менә бераз гына булса да ошамый иде менә бу егет сиңа. Якын китерү ул килеп тә карамады бугай инде әллә инде. Ну без аның белән дөрестән дә башта бит инде совсем аралашмый да идек. Ул гастрольдә ул бит Илсөя апа Бәдретдинова да эшләп йөрде. Мин үземчә, ул үземчә, үзенчә. Теге без аралашмадык та аны якын китерү китермәү. Аннары дуслар булдык, аннары дуслык мәхәббәткә әверелде. Нишләптер бер сүз дә әйтми әле монда. Юк, син инженердан сорадың бит, якын китерми дип. Җеннәр туры килмәгән булды микән соң дип әйтикме соң инде? Аралашмадык. Аралашмадык без аның белән. Аралашмадык, әйе. Ни, э, концертлар әйткәнең бар, иң яратмаган кешем Зинира иде дип име, Ризатның да, сезнең дә э, теге урыслар әйтә бит әле, кого больше любишь, кого больше ненавидишь, шулай бит? Сездә дә шулай булды. Шулай булды. От ненависти до любви один шаг ты шушы адымны атладык инде без. Бергәләп. Э, Ризат, Зинира, хәзер сезнең белән бераз гына шушы сорауларда тукталып торып, бер кечкенә генә рубрика үткәреп алырбыз, яме? Сез ризамы? Эй, рәхәтләнеп. Давай, давай. Уйнарга бик яратабыз без. Ризат, Зинира, әзермесез? Иә. Менә шушындый матур әйберләр бирдем мин сезгә. Шушы шушы әйберләргә хәзер э, мин сезгә сорау бирәм, әй бит. Сез э, бер-берегезгә күрсәтмичә генә җавап язырга тиеш, яме? Аннан соң инде э, карыйбыз, кемне туры килә микән, юк микән дип. Менә беренче сорау мондыйрак. Бер-берегездән башка тагын татар эстрадасында кем белән дуэт җырлар идегез? Менә Ризат Зенирсыз, Зенир Ризатсыз кем белән? Ризат язган кызым Айгизә дигән, Зенир язган бер кем белән дә җырламыйм дигән. Менә, менә. Яхшы, яхшы, алга таба барабыз. Э, э, хәзер инде язасыз Ризатның яраткан ризыгын. Ризат язган казылык дигән. Э, Зинирда ит балыгы име? Әйе, туры килә бит инде, Казылык Әйе, әгәр дә балык казылы, балык казылыгы булса тагы да әйбәтрәк. Әйе, балык казылыгы булса тагын да әйбәтрәк. Хәзер инде Зинирның яраткан кибетен язып карыйк әле без. Духи духи кибете дигән име монсында? Бижутерия. Бижутерия. Бераз гына тәңгәлек бар бугай, бераз гына булса да, бераз гына. Э, чираттагы сорау, менә чираттагы э, балагызны мәхәббәт җимешегез кем булуын телисез? Малаймы, кызмы? Болар Кем дип язган? Малай. Малай, икесе дә малай дигән. Менә э, концертларыгыз тәмамлангач, име, ремонтларыгыз беткәч, ял итәргә менә кайсы илгә барыр идегез? Төркия, Төркия, Зинирныкы Башкортстан. Әйе, туган яклар. Туган як Төркияне сагынам. Менә әйдәгез әле хәзер бераз гына теге э, баш миләрен кабызып уйлап карыйк. Җир йөзендә чыккан иң беренче телефон нәрсә дип уйлыйсыз? Нәрсә дигән? Nokia. Һәм инде Мин радиосвязи беләм, но телефон теге менә кешегә э, информацияне җиткезә торган инде. Ул бит инде связь уже күптәннән теге э, без даже кечкенә вакытта ук теге тимер чыбыклар белән шундый связьны эшләгәннәр бит инде. Шулай да барыбер теге теле Nokia белән радиосвязьның ниндидер охшашлыклары бар. Шуңа күрә бу теге э, зарар түгел. Э, хәзер инде бераз гына математиканы беләсез микән тикшереп алыйк. 90 градусның синусы бар. Безнең кебек сөючеләр. Сез мәктәптә укыган булсагыз, э, бер-берсеннән күчерер идегез. О, гомумән безнең Ризат оста күчергән ул мәктәптән, үзе дә әйткәне бар. Менә сезнең э, төркемдә бер биюче егет бар, шулай бит, э, Айнур исемле. Менә Айнурның туган көнен беләсез микән сез? Шулай әйдә язып карагыз әле. Айнурның туган көне. Айнур безне хәзер камера артыннан карап тора ул, ләкин әйтми. Так. А, точно, октябрьдә ул Скорпион. Башта Булат Шариповныкы булды 18-е. Алар скорпионнар. Ноябрь бугай. Ризат, Булат, Айнур. Шулай Башкортстан егете. Бик чибәр, бик акыллы җегет, бик тырыш җегет. Ул менә быел әле беренче елны гына безнең төркемдә эшли, бик оста биюче. В общем, Туган көн үткәрде, но хәтерләйбез. Бик әйбәт үткәргән, значит. Октябрьдә үткәрде. 10 октябрь минем туган көнем. 10 октябрь. Димәк, э, Ризат якынрак булган, име? Әйе. Менә хәтерегез яхшы микән, юк микән, хәзер белербез. 13 февраль көнне концертыгыз кайда булды сезнең? Мин даже язып та тормыйм, мин хәтерләмим. Дөрес, әйе, мин дә караган идем, Сарман, Ризат. Безнең графикны ул, ул менә прям башта компьютер аның. Ул бөтен графикны белә. Теге мин бит инде бар Башкортстаннан булгач, татар якларын бик белмим. Хәзер генә әзрәк ияләнә башладым. Беренче елларны Ризатның әнисе кайнана сорый. Ничек хәлләр, Зинира? Э, балам, кая бүген сез дип башта сорый да, хәзер сорап та тормый. Әни әйтәм, мин кая баралар, шунда ук барам. Шулай иттереп, безнең Ризат графикны барысын да белә. Э, Ризат, димәк, син инде теге э, концертный администратор дип тә әйтсәң булаймы? Үзем администратор инде. Үзем. Хәзер инде әңгәмәбезгә әйләнеп кайтабыз. Ризат, менә хәзер сиңа сорау бирәсе килә бит. Э, менә безнең э, Татмус ТВ телеканалында бар бик яхшы тапшыру сер булып калсын дип атала ул. Әле күптән түгел син анда кунак булдың. Менә шунда, шуны карап утырганда, менә мин дә сиздем, э, тамашачылар да сизгәндер. Менә, менә әз генә, менә, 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 менә шуның хәтлек кенә бераз гына күзләреңдә яшьләр күренде. Син бик теге нечкә күңелле кешеме әллә? Нечкә күңелле дип Нечкә күңеллелек тә бардыр инде, әйе. Ну, бик миңа Нечкә күңелле. Аны э, мин әйтә алам, ул безнең әнигә ошаган, дөрестән дә ул Ризат ярдәмчел. Ул үзе теге ач калса да әйтәм бит, менә безнең шундый вакытлар булды, иногда теге, ну, кошелекта юк акча. Әйдәм әйтәм монда ипи алган вакытта да, әгәр дә янында Айгизә утырып, Айгизә берәр уенчык сорый икән, мин күрәм бит инде, Ризатны әйтәм, ярар инде, әйдә бүгенгә алмыйча калыйк. Ул үзе ашамаса ашамый, Айгизәгә алып, Шундый нечкә күңелле инде ул. Ну, бик җылы очрашу булды теге. Анда әни турында, бала турында бары күңел тула. Әйе, андый темалар инде ул күңелне. Һәр ир-атка яктыр дип әйтәсем килә инде. Актарып чыгара. Менә сез концертларда, гастрольдә булганда Айгизә кем карамагында, кем белән ул кала? Сеңелкәш карый, ул э, безнең Гөлсирин инде икенче әни дип әйтә алам мин аны, чөнки ул Айгизә туганнан бирле Айгизә Гөлсирин белән үсте, үзе эшли, үзе бала карый, башта укыды, хәзер эшкә керде, хәзер һаман Айгизәне карый. Аллага шөкер, без аңа бик зур рәхмәтлебез, Ходай үзен дә шулай зурласын. Ә менә алга таба ул да э, теге җырчы булам димиме, аны аның андый теләге юкмы? Ул инде музыка китсә, TMTV каналы безнең өйдә тора инде ул. Ни, бии инде бөтен җырларның исемен белә. Кем җырлый, җырчыларны белә. Ни, шулай үзе теге сәнгать өлкәсендә без булгач ярата ул концертында биюне бик ярата менә. Безнең биючеләр биегәндә сәхнә артында карап тора инде, хәрәкәтләрен белә. Э, концерттан кайткач та анда Айнур абый нишләде, Гайсә абый нишләде, Булат абый нишләде, Илдар абый нишләде, бөтенесен сорап чыга инде, Алсу нишләде дип. Шуңа күрә теге бөтенесе якын гаилә шикелле инде. Сәнгать җанлы инде, бәлки үзенең теләге булса инде, бик талантлы, таланты бар икән. Без ничек каршы киләсең инде? Ә менә сезнең э, бер клибыгызда бер эпизод бар, анда бер машина капланган, име? Э, бу кайсы җырыгыз әле сезнең? Син икән ул, әйе. Э, бу ничек булды бу хәл? Ничек капладыгыз сез машина? Ничек таптыгыз сез гомумән андый әйберне? Әйе, безнең инде клипларыбызның автор идеясе дигәндә инде Адел Хәмзин белән Нуршат Асхадуллин белән без уйлаштык тагын. Э, шундыйрак берәр экшен дибез бит инде без аны экшен төшерик әйдәгез шулай сабага кайттык безнең рәис абый бар инде сабада безнең туган дип әйтик инде аңа металлоломга машина алып килгәннәр семерка э, бер машина кирәк әйләндереп безгә авария ясарга кирәк иде монда шуны алып чыгып сабаның сабантуй юлына дип әйтик инде на ходу йөри йөреп бардык без анда ни шуны әйләндереп аны икенче көнгә металлоломга китәсе бар инде теге дпс дигән группа бар сабада анда мин дә бар инде ул группада Җегетләр язалар, шул группага лесхозга барганда Саба белән арасында Сабан туюында бер машина тип-тигез юлда әйләнеп ята, шаккатырсың дип теге бөтен кеше ничек ничек әйләнгән ул. Анда скорыйлар чакырттык, пожарныйлар бөтенесе йөри бириләр. Шуңа күрә шулай эшләдек. Сабалар бик ярдәм иттеләр инде ул клипка безгә бик зур рәхмәт. Менә алга таба сезнең кайчан теге яңа клипларыгыз чыгачак челтәрләрдә? Инде Алла бирсә, майдан төшереп баш. Концертлар тәмамлангач, име? Тәмамлангач, май, җәй, май, җәй дип әйтик инде, май яшеллектә төшереп калабыз Алла бирсә. Икешәр клип инде без. Аннары көз көне бәрәңгеләр алгач, сез шушы клипларны карарсыз TNTV каналыннан. Менә безнең хәзер концерт башланырга да бераз гына вакыт калып бара. Хәзер сезне бу әңгәмәләрдән азат итәм. Сез бит инде э, концертларыгызда ахыргы җыр итеп теге традицион рәвештә бул үземә генә җырын җырлыйсыз, димме? Әйдәгез әле бер куплет теге, бер припевын да шушы әңгәмә ахырында җырлыйк, ләкин әле без теге мин сезнең янга килмим дигән сүз түгел, концерт барышында да килеп китермен, шуңа күрә менә шушы әңгәмәне генә. Әйдә бергәләп. Бул үземә генә, бул үземә генә, без икебез тигез яр икән. Тулып күңелемә, бөтен гомеремә, бәхетләрем булып кал иркәм. Ризат һәм Зинер Рамазановлар! Ә, дуслар, инде ишетеп торасыз, э, Ризат һәм Зинер Рамазановларның репетицияләре башланып китте. Әйдәгез әле әлеге хәлне бергәләшеп күзәтик. Игътибар! Дуслар, инде монда Биек тауда Рамазановлар концертының репетициясе башланып китте. Әйдәгез әле бергәләп күзәтик. Менә, дуслар, репетициядән бер өлеш. Гайсә, Концертта рәхәтрәкме, репетициядәме? Концертта рәхәтрәк. Ни өчен? Монда әрлиләр. Уңышлар. Шучу. Ә, дуслар, репетицияләр дәвам итә. Рамазановлар кыздыра. Давай! Ә, дуслар, ишетеп торасыз, монда безнең музыка бара. Ләкин тавыш операторы өстәлендә бер кеше дә юк. Бу ни хәл микән? Әйдәгез әле, хәзер карыйбыз. Дуслар, эшнең нәрсәдә икәнен аңладык. Э, Алмаз Латыйпов утыра. Алмаз, ни эшлисең? Әзрәк көйләп утырам пока. Нишләп синең урында бер кеше дә юк? Минем урын шушында инде, оста. Менә, менә күрсәт әле. Менә шушындый әйбер белән генә, менә тамаша залында утырып кына карап була икән. Любой залның любой почмагында утырып көйләп була. Сәхнәгә менеп. Барып чәй эчеп килеп була. Барып чәй эчеп тә килеп була. Музыка шунда гына кушып җибәр. Кайсы осталрак, Ризатмы, Зинирмы? Усал түгелләр алар. Бер дә сүз сүкмиләрмени? Юк, юк, андый вакытлар булмады. Ну, булып китә инде ул теге. Ә, Гүзәл ханым, бүгенге концертка нәрсә карарга килдегез? Э, Зинира белән Ризат белән. Э, аларның концертына билетларны кайчан алган идегез соң? Күптән. Күптән алып куйдыгыз, димме? Әйе. Шул хәл яратасыз. Сез дә сез дә бергә килдегезме? Бергә килдек, әйе. Ә, күптән беләсезме бу бу парны, бу дуэтны? Күптән беләбез, өч елдан артык уже. Ә, без әллә каян бирле теге бик елмаеп киләсез. Сез мине күрергә шулай шатмы? Э, Сез мине беләсезме соң? Белмибез. Әйдәгез хәзер. Әйдә. Хәзер тагын бер сорыйм да беләсез дип әйтерсез, яме? Беләм дип әйтсез, яме? Сез мине беләсезме соң? Беләбез. Менә шушы Ризат белән Зинир Рамазановларның кайсын күбрәк яратасыз? Ризатынмы, Зинирсынмы? Икесен дә. Ә биючеләрен? Биючеләрен дә бөтен. Ә гитаристларын? Группасын бөтенесен яратам. Килегез әле, ни бирәм, диск бирәм, диск бушка. Кемгә бушка диск кирәк? Менә бирәм. Серьезно бирәм. Кемгә бушка диск кирәк? Кирәкме бушка диск? О, абзый, кил әле. Ничек концертларга йөргәнегез бармы, Ризат концерт, Рамазановлар концерт? Беренче тапкыр. Ә, беренче тапкыр. Э, теге кем алырга өндәде бу билетларны? Хатыным. Хатын, хатын яратаймы? Малай. Малай исеме ничек? Дилүс. Дилүс, э, менә Ризат абыйларың белән Зинира апаның берәр җырларын беләсеңме? Ие. Нинди җырын? Хыянәт. Буламазмы әйтеп, Гали дисен бергәләп. Синең җырлаганың өчен, имә, сез килгән өчен сезгә менә шушы дискны бүләк итәм. Менә, менә бөтенегез карагыз, бүләк итәм, дөрестән дә алыгыз. Э, только э, тагы 2 ел подряд киләсез концертка, яме? Все, сөйләштекме? Яхшы, Илфар, рәхмәт. Ике вазыйфаны башкаручы. Билетлар сатучы да, биюче дә Алсу, ничек хәлләр? Әйбәт. Ничек сиңа теге, сиңа күбрәк бию ошыймы, күбрәк э, дисклар сату ошыймы? Бию, конечно. Нишләп монда басып торасың? Надо. Э, менә дөресен генә әйт әле, э, ялганамыйча гына сатып торганда берәр дискны урлап киткән бармы үзеңә? Юк. Нигә алай? Ну, зачем? Менә шундый чып-чын хезмәткәр Алсу Хайбуллина, әйе. Ә, дуслар, инде монда безнең концерт башланырга берничә э, минутлар, секундлар, миллисекундлар калып бара. Хәзер инде без бергәләшеп гримерка керербез. Менә монда әйдәгез бергәләп. Монда безнең теге э, видеоларга бик төшерергә ярата торган, интервьюлар бирергә ярата торган Булат Шарипов исемле баянчы бар. Аның белән дә, аның белән дә аралашып алыйк әле. Булат Шарипов виртуоз баянчыларның берсе. Э, Булат, ничек кәефләр? Аллага шөкер, әйбәт. Әзер? Әзер, әйе. Әзерме? Каушатамы бераз гына? Юк инде. Юк. Ә, менә э, Ризат белән Зинир гайдә үзеңнең теләкләреңне җиткер әле. Теләкләр дип нәрсә әйтергә инде? Син елмайсаң да була, беләсеңме, сиңа теге кеше елмайган өчен генә килергә мөмкин концертка. Теләкләр дип э, иҗатлары э, озын озак булсын, э, иҗатлары гөрләп барсын дигән күк. Шул, шундый теләкләр. Мин сөйләргә теге әллә ни нием юк инде. Нәрсәң юк? Ни нәрсә ул? Ни, белмим теге. Сөйли белмим инде мин. Син баянда уйный беләсең, иң мөһиме, име? Һәм инде алга таба э, Рамазановлар мине дә баянчы итеп алсыннар дигән, име? Әйе. Дөресме? Дуслар, инде концерт башланып китте. Э, шактый шәп бара. Э, менә Ризат инде берничә чыгышларын ясады. Ризат, бу якка кара, ничек кәефләр? Кәефләр шәп. Тамашачы ничек? Тамашачы шәп. Биектау инде ул элек-электән шундый яхшы итеп каршы ала. Чөнки минем э, әни Биектау районыннан, э, Солабаш дигән авылдан. Әнинең авылдашлары килгән, якташлар килгән, шуңа күрә зур рәхмәт, бик шәп. Әйдә аларга сәлам әйт әле. Сәлам, сәлам һәммә барчагызга да. Сабаларга, Биектауларга, Кара Идел, Башкортстан, Себер зур сәлам. Сөймәгән мәхәббәт ялкыны Күңелдә гөрлек бар әле Без күпләр каршында Әлегә син минем, мин сине ярәле Гитарист егет Гайсә Маликов. Э, кайбер чакта Гайсәне мин алыштырган идем элек име. Гайсә, ничек син менә төрле уен коралларында уйныйсың? Бүген кайсы э, коралларны кулланачаксың? Барысын да менә алар монда. Монда гобой дигән. Бу нәрсә бу? Бу гобой. Гобой? Бу кайсы халыкныкы? Бу инде французларныкы. Бу инструмент белән мин консерватория бетергән идем. Но хәзер инде мин бүтән уен коралларын да үзләштердем. Менә шуларда уйныйм. Хәзер син профессиональ гитарист дип тә әйтсәк булаймы? Э, профессионал мин вообще профессионал мин. Әйе. Хөрмәтле дуслар, инде гримеркада да э, бик кызыклы әйберләр табырга мөмкин. Менә мәсәлән, реквизитлар. Э, менә монда күз салыгыз. Бу инде безнең э, Илдар Ямалиевның пародия әйберләре, парик, муенса, күзлек, сәгать һәм башкасы һәм башкасы. Бу реквизитларның кайсы нинди артистны күрсәтер, кайсы артистка пародия булыр, хәзер инде алга таба бергәләп белербез. Экскурсия ясап алсак, өстәл мул, теләсә кеше, теләсә кем килеп, монда рәхәтләнеп ашап эчә ала. Шулай ук алга таба менә Фирдүс Тямаевның биючесе Альберт. Альберт, сәлам. Сәлам. Әйдә биеп күрсәт әле. Дуслар, Татарстанның ат казанган пародисты э, Илдар Ямалиев минем янәшәмдә. Илдар, кәефләр ничек? Әйбәт, Аллага шөкер. Менә бик яхшы грим салгансың. Бу кемгә булачак синең пародияң? Э, бу дүрт җырчыга. Дүрт эстрадасындагы дүрт җырчы. Без инде синең реквизитларыңны карадык, хәзер күзәтербез. Әйдә, э, хәзер инде, менә хәзер чыгасың, шуңа күрә иркенләп чыгыш, аннары сөйләшербез, яме? Яхшы, рәхмәт. Э, Илдар, менә әйт әле, э, кредит юмор төркемен җанландырып җибәрергә исәп юкмы? Юк инде, хәзер үткән эшкә салават диләр бит. Шуңа күрә инде кирегә кайту юк. Ә менә син бит инде һәр концертка, һәр сезонга шундый кызыклы номерлар әзерлисең, пародияләр, име? Ә менә якынча бер номерны аякка бастыру өчен күпме вакыт кирәк? Вакыт төрлечә инде. Кайсы бер юмор э, тиз арада языла, кайсы бер юморны озак уйлап йөрим. Менә ярты ел буе уйлап йөргән номерлар да бар. Аларны инде теге алдан планлаштырып, кайсына нәрсә кияргә, нинди сүз сөйләргә, менә болай дисәм кызык була, болай әйтсәм кызык булыр микән дип уйланып йөреп, аннары ахырдан шул бер юморга туплана инде ул. Ә менә Рамазановлар гаиләсе белән сез инде концертта гына бергәме яки инде тормышта да дусмы? Юк, Аллага шөкер, тормышта да без гаилә дуслары, гаиләләр белән күрешеп, очрашып, Бергәләп яшибез шулай матур итеп. Я ничекләр итеп буласы әйтеп, Түзик әле дисез бергәләп. Гөлгенә җиңел, онытырлык түгел, Хыянәтең бит ул хыянәт. Дуслар, монда безнең бүген Э, бүген генә түгел, гомумән, э, әлеге төркемдә профессиональ утта бар әле. Әлеге профессиональ утта утыручы Илдар Ямалиев, үзе пародист, үзе җырчы, үзе утта утыручы. Илдар, ничек концерт? Бик яхшы. Һәрвакыт яхшы тамашачы. Шулаймыни? Ә менә э, нәрсә рәхәтрәк сиңа, утта утырумы, сәхнәдә торумы? Сәхнәдә, әлбәттә. Ну, монда барыбер теге буш торганчы утта утырам дисең инде, Иә, тик торганчы. Яра, Илдар, сине бүлдермим, шуңа күрә әйдә эшлә, эшлә. Син, син акча эшлисең. Давай, бир бишне. Дуслар, Э, яз үз эшен эшли. Менә инде галошларда йөрер вакыт җиткән. Э, мондагы баянист Булат Шарипов килә дә, галошларын сала да, туфлиләрен кия дә, сәхнәгә чыгып китә. Булат монда басып торырга тиеш ул. Булат! Булат! Молодец! Булат Шарипов. Э, Зинира, менә сезнең хәзер сәхнәдә имә бик теге инструменталь ансамбль бара. Бу номерны э, бергәләп уйладыгызмы? Егетләр уйладымы, ничек? Егетләр үзләре уйлады. Ну, без бергә киңәшләштек инде. Шундый бер бу елны икегез бергә Гайсә белән уйнагыз әле дип инде Булатка. Э, егетләргә уңышлар, алар бик тырышалар, бөтен көчләрен салып уйныйлар. Шул ук мимикамы, алар э, үз эшенең чын осталары. Ә менә алга таба бәлки син дә скрипка белән чыгырсың. Э, Ризат та теге. Вдруг, кем белгән. Ә гомумән ничек Биектау тамашачысы? Шикарно прям. Ул елдагыча алар безне бик зурлап, шундый прям дәррәү алкышлар белән каршы алалар. Без канәгать, Аллага шөкер. Во! Киттек. Инде хөрмәтле дуслар, бүгенгә безнең репортажыбыз тәмам. Әлеге иҗади гаиләгә чын күңелдән бар тик уңышлар гына телибез. Сүз уңаеннан 1-2 апрель әле Казанда филармония концертлар залында да үзләренең э, концертларын куячаклар. Килегез, күрегез һәм инде әлеге тамашаны карап сөенегез дип кенә әйтәм дә сезнең белән саубуллашам. Барыгызга да пока-пока. Бүгенге яңалыклар тәмам. Мин, Рената Тей, сезнең белән саубуллашам. Пока.